yüreklerge yanığı taşkın bulup taşın var. Her nemele bugün yanı huluş itken yıldırda, yazlarından kaytkan yılgalarda, kürpik yumgan seske güldürde. Yanı huluş her bir kudenekte, yanı huluş her bir koğulde. Hibit taşla kukke yundunların noyabrның hoңғы kisinde лицейimiz yeydi oğlu yayın, eyle tamашаны kur dinle. Hayırlı gün, hürmetli okuvchilar, o'qituvchilar, hem sakırılgan konaklar. Сегодня у нас торжественный день. Мы отмечаем 30-летний юбилей нашего лицея. Рамазан Үмітбаев исеміндегі Башқұрт лицейіні 30 yıllık юбилейіне арналған тантананы асып деп иғлан етебіз. Юққа ғына теңлемейдер мені, қалабыңдың yüzü қашына. Ғұрурланам хинең менән лицей, ирәндегем асыл ташына. 30 yıl ғұмер, әз дә түгел, күп тә түгел. Шулай да Башқұрт лицейі өз қаданыштары, еңеулері менән қаршылайбыз байрамды. Бүгінгі ұсырашу оқу йортыбыздың ошы яқты тарихи юлын барлау қыласақ. Тантананы асу үшін өз лицейбіз директоры Диля Урал қызы Фәтқолинаға берілі. Xeyirli gün tileyim, аяз көктер ереме. Xeyirli gün бар кішіге, hem imenlik ilime. Xeyirli gün hürmetli оқытушылар, хезмәт ветерандары, сығарылыш оқушылары, сақырылған қонақтар. Бүгін бізде ұлы байрам. Лицейдің юбилейін лайыклы қаршылауымызға сикһез шатпыз. Рамазан Үмітбаев исеміндегі Башқұрт лицейі 30 yıllık тарихқа ие болған данлыклы білім усағы. Төплі білімлі, рухлы оқушылар әзірлеуі менән дан тота ул. Лицейбіз бик күптәргә қанат қойған. Тормышта үз урынын табырға ярдәм иткән уку йорты. Біздің сығарылыш оқушыларыбыз республикабызда ғана түгел, Рәсейдің түрлі өлкәләрендә үзләрен оста белгечләр итеп таныттылар. Мәктәбебез коллективы, хезмәт ветерандары башлап киткән эште матур итеп дәвам итәләр. Белем бирүгә һәм тәрбия бирүгә зур көс һалалар бүген. Киләсәктә лә лицейбыз арнаклы шәхесләр сыгарыр. Янынан яңа үрдәр яулар дип ышанабыз. Залда утырысы, һәр укучысы, һәр укытучысы, һәр кунак лицейбызның тарихы ул. Һезнең бөтәгезгә лә ныклы һаулык, корыста сәламәтлек, гаилә иминлеге, муллык һәм эшегездә уңышлар теләйбез. Үмітбаевсылар, юбилейгыз менән! Для поздравления на сцену приглашаем заместителя главы администрации городского округа город Сибай Гузель Ахметовну Ишимгулову. Добрый день, дорогие педагоги, дорогие ребята, учительский весь состав, гости, которые к нам приехали на праздник. Еще раз вас с юбилеем. И смотрите, я слушала, и директора слушала, и по школе прошлась. Вот поймала себя на мысли, как быстро летит время.
Директорский состав, он уже давно у нас работает. Вы, наверное, помните, как только строилось это здание, да? Мы все ходили сюда, убирались и так далее. О, школа новая открывается. А уже прошло 30 лет. Мне даже не верится, что 30 лет прошло. Но вы молодцы. Школа построена, наверное, на таком удачном месте, потому что школа цветет, растет, прославляется и с каждым годом становится все лучше и лучше и лучше. Но никакое бы образовательное учреждение не дало бы таких результатов, если бы здесь не работали замечательные учителя, которые вкладывались в эту школу, замечательные дети, которые учились в этой школе, уже стали выпускниками и тоже не забывают они о своей родной школе. Замечательные ветераны педагогического труда, которые тоже возвращаются в эту школу. Мы всегда говорим, что школа – это второй дом, и это на самом деле так. Это второй дом и для наших учителей, потому что большую часть времени вы проводите здесь. И это родной дом для наших детей и родителей. Ваша школа светится, ваша школа яркая и ваша школа красивая. Еще раз от себя лично, от главы администрации, я вас поздравляю с юбилеем. Всегда оставайтесь такими счастливыми, улыбчивыми, с новыми креативными идеями, продвинутыми. Только вы можете все эти силы вложить в вашу школу и двигаться вперед. Еще раз, дорогие мои хорошие учителя, дети, вас с большим-большим, таким маленьким 30-летним юбилеем. С праздником! Пользуясь случаем, конечно, я от души хочу наградить наших педагогов. Это заслуга, их большая заслуга, их труд, который они в себя вкладывают. Это наработки, научные работы, презентации. Вот кто работал учителем, он, наверное, знает. Это непростая должность, это тяжелая должность. И я с удовольствием сегодня вручаю эти награды. Спасибо вам большое. Ну и жду, конечно, награждаемых на этой сцене. За многолетний добросовестный труд в системе образования Республики Башкортостан нагрудным знаком «Отличник образования» награждается учитель географии Байдавлетов Урал Мухамедович. Работать даже в 6-й школе, там он был директором, потом немножечко исчез и снова вернулся в педагогику. Я еще раз хочу сказать, кто работал в педагогике, кто был учителем, если даже он уйдет, скажет, да, я где-то там буду, но все равно в педагогику мы всегда возвращаемся. Это настоящий учитель. И я с удовольствием сегодня эту награду вручаю вам. Награждается директор Башкирского лицея Фаткулина Диля Ураловна. Диля Ураловна, она испокон веков в нашем образовании была таким заводным, энерджайзером, что ли, какой-то батарейкой. Она везде у нас была. И мы ее готовили, конечно, на директорский пост. И я очень рада, что она и попала именно в вашу 13-ю школу имени Рамазана Книпаева. Здесь она открылась совершенно по-новому. Я думаю, что и коллектив наш, что пришел такой вот энергичный руководитель. И мы все рады, и дети рады. Праздником вас поздравляем. Спасибо. Учитель обществознания Тимирбулатова Гульнара Мударисовна. Почетной грамотой Министерства образования Республики Башкортостан награждается учитель математики Хамитова Айгуль Салаватовна.
учитель математики Казакбаева Земфира Хадиевна. Благодарственным письмом Министерства образования Республики Башкортостан награждается учитель физической культуры Юсупов Ильнур Миняхметов. За плодотворный труд в сфере образования, высокое профессиональное мастерство и в связи с празднованием 30-летнего юбилея со дня образования муниципального общеобразовательного бюджетного учреждения Башкирский лицей имени Рамзана Мытбаева почетной грамотой городского совета награждается учитель физики Идрисова Зиля Ражабовна. Почетной грамотой главы администрации городского округа город Сибай награждается учитель начальных классов, заместитель директора по учебной работе Кускильдина Айгуль Исмаиловна. Почетной грамотой глава администрации городского округа город Сибай награждается заместитель по воспитательной работе, учитель русского языка и литературы Рамазанова Раушания Вакиловна. Благодарственным письмом главы администрации городского округа город Сибай награждается учитель английского языка Байбулатова Эльза Ирнатовна. Встаньте, пожалуйста, все учителя. Вы бы отсюда со сцены видели, как они дружно себя поддерживали. Давайте бурно отправим их друг аплодисменты. Молодцы. Так вот дружно нужно жить. За каждого радоваться. Тогда у вас тогда дело пойдет вперед. С праздником вас! Рахмат үзәләмәтне. Котлау өчен бүген Сибай кала округы хакимиятенең мәгариф идаралыгы начальнигы Рушан Нурмөхәммәд улы Дияровка бирелә. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, мәгариф идаралары, укытучылар, укытучылар һәм ата-әсәләр. Без бүген зур улы сарала йылдык Сибайда безнең Рамазан Умитбаев исемендәге Башкорт лицее 30 йылдыгын билдәләй. Уважаемые коллеги, сегодня Башкирский лицей имени Рамазана Умитбаева отмечает свой 30-летний юбилей. Много ли это? Мало. Для человека 30 лет это много. Это фактически половина его жизни. И уже можно сделать какой-то определенный жизненный анализ за 30 прошедших лет. Для учреждения, наверное, это немного. Наверное, это еще детство. Но тем не менее, несмотря на это, Башкирский лицей за свои 30 лет существования подарил нам много светлых моментов. Во-первых, это, конечно, выпускники лицея, которыми она по праву может гордиться. Многие из них являются просто хорошими людьми, многие из них добились больших результатов, успехов, являются руководителями, учеными, кандидатами, докторами.
И за 30 лет, я считаю, это большое достижение. И самое главное, лицей сегодня по праву может считаться современным образовательным учреждением, где даются хорошие знания, где качество образования находится на высоком уровне. И по праву родители могут гордиться тем, что отдают своих детей в передовое, одно из самых передовых образовательных учреждений города. Результаты говорят о себе. Конечно, в ногу со временем шагать не всегда легко, не всегда просто, но благодаря руководству школы это у вас получается хорошо. Надеюсь, что грядущие годы обязательно принесут вам новые победы, и вы еще будете гордиться не раз достижениями своих выпускников, своих учителей. А мы, в свою очередь, администрация, будем в этом только поддерживать. Байрам менен Умедбайдар алга. От управления образования города примите, пожалуйста, подарок, поздравительный адрес, в первую очередь. Ну и самое главное, конечно, 30 лет, сертификат на 30 тысяч. Почетной грамотой городского отдела образования награждается педагог-психолог лицея Сирваева Минзаля Миннибаевна. Награждается педагог дополнительного образования Исрафилова Алия Тангатаровна. Общие фотографии. Башкорттары Курултайы ағзаһы, Өфө Фән һәм технологиялар университетының Сибай институты директоры Илдар Салихян улы Хәмитов һәм Башкортстан Республикаһының атҡаҙанған уҡытыусыһы, Ҡоролтай ағзаһы Айсуапова Рәсимә Петратовна бирелә. Рәхим итегеҙ. Бүгінгі сараның қонақтары, һеҙҙе Сибай Башҡорт Ҡоролтайы ағзалары рәйесе исеменән күп сәләмдәр һәм ҡотлауҙар еткерергә рөхсәт итегеҙ. Ысынлап та беҙ бөгөн шатбыҙ, бөгөн Сибайҙан Башҡорт лицейына, Рамзан Бейсин Башҡорт лицейына юбилей 30 йылда килеп етте. Әлбиттә уйлайым, ул күп түгел. Лицей йәш, Дилур ауылының лицей йәш, шуға әлбиттә оҙон ғүмерҙә, оҙон-оҙаҡ йылдарҙа ошо лицейға уңыштар, уҡыу уңыштары балаларҙың фәнни уңыштары да теләйем, һәм дә бөтә сыҡҡан уҡыусылар киләсәктә лицейҙан сыҡҡас ҡыуанып, бында хәбәрен белешеп килергә риза булып килдемдәр, шул теләк. Сибай Башҡорт Ҡоролтайы рәйесе Роза Хаматовна килә алманы, шуға сәләмдәрен үҙенән генә әйтеп ҡуям. Ул Диля Оралына да личное знание верде. Единственное, әйтегенде, пожалуйста, Диля Оралына Башҡорт лицейының директоры булып, ул Башҡорт Ҡоролтайында ағза булырға тейеш дип әйтте.
Birinci direktor Dile Ural. Мен безбергенден. Мына мен хәтерегә төшереп китәм. Мондан 30 ел элек, мына ошо мәктәп Башкорт милли үзәгенең Рамадан агай Бутагуловтың, Сәлим апай Өметбаеваның, Зиннур Губайдуловичтың юллауы буенча күп юллаулар, язулар менән асылган бердән-бер Башкорт мәктәбе булды. Интернатты кушмайса, интернат ул бөтә райондарға эшләй. Ә бу Сибай ерлегендә Башкорт мәктәбе бердән-бер безнең күз терәп торган мәктәбебез. Әле дә шулай. Корылтайдың күз терәп торган милли Башкорт мәктәбе ул безнең менә ошо Рамазан Өметбаев исемендәге лицей. Аны бөтәбез дә беләбез. 30 ел эчендә аны башлап кына ибәрләр, башлангыч укучылар балалар менә. Иң өлкән класс 3-нче класс булды шулай бит. Менә завучы утыра. Мидхәт Шакурович, менә Гизатуллина Зөлфизә, менә аткаданган укытучысы. Менә улар һәм дә аның завучлары да үзгәрде, алардан директорлар да үзгәреп торды. Ләкин лицей бер алган юнәлештә һаман эшләвен дәвам итте, һаман күтәрелештә. Менә бу залда әйтеп киткән бер генә нәмә турында. Республика күмәкимәлендә төбәк ара Башкорт теле укытучыларының конкурсы 2009 елда республика һәм төбәк ара конкурс ошо залда үтте. Менә, исләйгезме? Менә шундай, ана шул мәктәп шул дәрәҗәгә күтәрелде. Лицей дәрәҗәһенә һәм республика безгә шундай ышаныс белдерде. Без шул конкурста югары дәрәҗәдә үткәреп җибәрдек. Бөтә әйткәм килә, республика кимәлендә семинарлар, төрле конференциялар ошында үтеп торды. Кайдан гына тикшерү килә, инспекторлар килә, иң беренче бит ошо лицейга киләбез. Үзебезнең йөзебезне, Сибайдың йөзен күрсәтәбез. Менә ошо лицей укытучыларына, менә утырган ветерандарга зур рәхмәт сезгә, коллегалар. Улар шуны, шул хәтлем данын күтәреп, менә лицейның данын күтәреп, мәктәптең данын күтәреп, республикага һәм республиканың башка областарга, өлкәләргә дә тараттылар. Менә шундай булдылар. Күп һөйләп тормайым. Һөйләһәм күп инде ул. Рәхмәт һеҙгә. Һәм дә менә әле күреп сыҡтыҡ бит, йөрөп сыҡтык. Бик күп үҙгәрештәр булды. Менә яңы, менә һуңғы директор Дилә Ураловна һеҙгә оҙаҡ йылдар ошонда эшләргә насип булды. Аквариумдар, бөтәһенә мин хайран ҡалып йөрөнөм. Был мәктәпте ойоштырылғандан беләбеҙ. Мына һеҙ килгәс, әйткемгә ҡалған директорлар кәләмәһендәр, үҙенсә яңы һулыш алған, үҙенсә генә, үҙенсә битле. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Ҡоролтай исеменә. Уҡыған ваҡытта, бәләкәстән 4-нче кластан шашка шахматтар уйнарға өйрәнеп ярата торғайным. Һәм шашка буйынса әле дә бирешмәҫмен дип уйлайым. Менә уйнайым. Менә шуға күрә мин балалар уйнаһам тип шахмат һәм шашка. Мин 5 йыл класс җитәкчеһе булдым. Мин директорга да уйнағанмын. Кабинетымда шашка уйнағанмын. Благодарственное письмо вручается за исполнительность, профессионализм, умение работать с большим объемом информации, знание делопроизводства. Да, вас отличает умение концентрироваться, организованность, аккуратность, желание вам дальнейших успехов и здоровья. И все это вручается делопроизводителю Башкирского лицея Баязитовой Альбине Раисовне, председателю исполкома Роза Михайловна. Также благодарственное письмо вручается Куламбаевой Зульфире Зубаировне, инспектору по кадрам Башкирского лицея имени Рамазана Мухаметбаева.
почетная грамота Всемирный Курултай Башкир от председательства Кома Курултай Башкир города Сибая. Вручается Бектимировой Гузель Маратовне, учитель английского языка башкирского лицея, за профессиональное мастерство, душевную щедрость и педагогический дар. Желаем крепкого здоровья, благополучия, терпения и оптимизма. Заслуженного работника культуры Республики Башкортостан Ганиеву Сажиду Хакилу. Хайырлы күн, хөрмәтле безнең ветерандарыбыз, кунактар, укытучылар, килгән кунактар һәм укучылар. Бүгенге байрамыгыз менән мин һезне ысын күңелдән котлайым. Ысынлап та Гүзәл Әхмәтовна әйтеп киткән кебек, был мәктәптең асылган көненнән мин дә бергәмен. Чөнки Сибай каласында 34 ел булды һәм мәктәбебезгә 30 ел. Эштә дә, байрамда да, һәрбер нәмәдә без ошо мәктәп менән бергә булдык. Мәктәбебезнең асылган көнендә аның нимәһен дип әйтәм, һамыла бик уңышлы булгандыр дип әйтәм инде. Чөнки калабызда 13нче мәктәп булып асылды безнең мәктәбебез. 13 ханы әйтәләр бит инде, кемгәлер уңышһыз, ой 13 дип куркалар. Куркырга ярамый. 13 ханы бик уңышлы, бик бай, бик һәйбәт байрам. Шуның өчен безнең өчен һәр вакыт теге асылгандан 13нче мәктәп булып калуым менән куанам. Һәм уның күтәрелеп бүгенге көндә үзебезнең башкорт лицее булуым менән куанам. Нимә дип әйтәм? Мин горурланам, 2 улым ошо мәктәптә укып бетүем менән. Менә әле утыра ветерандар, укытучылары улымдың. Без улар менән бергә 1нче класстан алып мәктәпте тамамлагансы бергә булдык. Бик әүдем, без балалар укый микән монда, әле ата-сәйләр укый микән дигән хүзләрдә була торгайны без. Чөнки без ата-сәйләргә кайтмый, ошонда бергә йөрүнүк балаларыбыз менән һәрбер сарала. Куанам, өлкән улымдың классрумга Месрур Ягудовна менән, Зөлфиза Шаяхметовна, Мәрьям Ишбулдовна өсәүләшеп, безнең класс родительләргә сакырып һөйләшеп, безнең класста костюм тегергә кирәк дигәс, без дәррәү күтәрелеп, иң беренчеләрдән булып, калабыздан наверное ул хәл булгандыр. Классыбызга тултырып, милләт костюмдарын тектереп, һәрбер ердә сыгыш яһанып, Өфө калаларына алып бардылар. Шуның өчен һәргә зур рәхмәт. Зур улым 8нче елда тамамлаһа, 2нче улым 12нче елда тамамланы. Улар менән уларның уңыштары һезнең заслугагыз, уңыштары. Шуның өчен һезгә барыгызга да зур рәхмәт. Һәм бүгенге көндә мин мәдәният хезмәткәрләре исеменнән, мәдәният бүлеге җитәкчесе Элиза Гумеровна исеменнән һәм тагы хатын-кызлар оешмасы исеменнән күп сәламнар тапшырдылар. Әле менә алып килдек наградалар, урау юлдардан, чөнки бүгенге көндә погода шундый хәлдә булып тора. Ну бу хәлдә без тукталып калманык, бүләкләрне тапшырып, грамоталарны, котлау хаттарын тапшырып китергә булдык. Һәм тагы һәдел байрамыгыз менән котлайбыз. Бүтән калабызның ата-әсәйләре исеменнән. Чөнки ата-әсәйләр монда бик әүдем йөриләр. Хөрмәтле ата-әсәйләр, укытучылар, калабызда яшәүчеләр, балаларыбызны башкорт лицейына бирәйек. Алла бирһә, үзебезнең телебезне күтәрәйек, милләтебезне күтәрәйек, оныттырмаек. Һезгә зур рәхмәт, акыллы, тырыш укучылар теләйбез һезгә. Икән эшләп Пропаганду духовно-культурных и нравственных ценностей башкирского народа почетной грамотой Женского совета города Сибай награждаются учитель истории и обществознания Умерова Силя Галиевна. Учитель башкирского языка и литературы Каипова Расима Насырьяновна.
начальник класса Ибрагимова Гульнара Давлетшина. Слово предоставляется председателю Сивайской городской организации профсоюза работников народного образования и науки Российской Федерации Айгуль Фаргатовне Ергизовой. Хайырлы күн, хөрмәтле укучылар, сакланган кунактар. Добрый день, уважаемые коллеги, ветераны педагогического труда, приглашенные гости, выпускники. Мне очень гордо. Вы знаете, вот сейчас мурашки бегут по телу от той энергетики, которая творится позади меня в зале. Наверное, первые ряды это чувствуют. Это бешеная энергетика, и просто, знаете, вот, да, просто хочется, не знаю, хочется к вам присоединиться, окунуться во все это, вот, прочувствовать это до конца, каждой клеточкой своего тела. Вы молодцы, классно. Это, наверное, только бывает в таких коллективах, где по-настоящему работают сплоченные, по-настоящему дружные, по-настоящему сопереживающие люди. Я очень рада, что именно такой коллектив разрешите мне вас поздравить всех с этим замечательным событием, с юбилеем. На самом деле, это, казалось бы, 30 лет. Вы самые ведь молодые, так ведь, среди образовательных учреждений, среди школ. И Диля Ураловна у вас немногим всего лишь старше вашей школы. В этом году она тоже отметила свой юбилей, 35-летие. Поэтому вам остается пожелать только идти вместе, идти также дружно, с такой же энергетикой, с таким же порывом, с такими же идеями, творческим запалом, чтобы у вас все получалось, чтобы у вас было всегда все на высшем уровне. Приветственный, поздравительный адрес. Хочется сказать, что администрация и первичная профсоюзная организация лицея активно сотрудничают, демонстрируя высокую общественную активность. Ваш коллектив является наглядным примером образовательной организации, успешно реализующей социальное партнерство, взаимопомощь и развитие профессиональной солидарности. Так, где За многолетний и добросовестный труд в сфере образования почетной грамотой Сивайской городской организации профсоюза работников народного образования и науки Российской Федерации награждается учитель башкирского языка и литературы Миниахметова Лилия Нуруловна. Учитель русского языка и литературы Габитова Сулпан Асхатовна. Учитель английского языка Раимова Гузель Яхиевна. Учитель английского языка Шадаева Эльвира Ишбулыевна. Сәхнәлә түгел, сәхрәлә.
Gülder, güllemeler balkışı, nice tapkır düşüp beyhem de, hiç hürülmez halkın alkışı. Karşılığı sahneler liseyi yıldızlıkları, beyip alayık ele beyu menen sığış yahay. yankanan başkalar bilen yumart öleşüsü, halkım, ilim, dilim tip yanıp yaşısı, hürmetli veteranlarımız. Hilden bahalap bütkühük kengeşlerigizge, dertlendirip, kanatlandırıp ibere turgan hüzlerigizge bir her vakit muhtaçbız. Liseyimiz veteranları isiminen hüz, hämmerinde haklı yalda bulgan, bari bulmuşun oşu bilim usağına bağışlap işlegen, yaşagen, hürmetli veteranımız, Мәгариф отличниги Конспаева Эльмира Гайнетдин кызына берилә. Рәхим итегез. Hayırlı gün, hürmetli Dille Uran'la, okusular. Hayırlı gün, bugün Udin'in tuğan mektebinin yubileyini
мәктәбін юбилей менен котларга дип ашкынып килген безнең сыгарыш класстар окуучулары. Мен аларды күреп бүген кубанып көз алып турам. Чөнки безнең окуучуларыбыз күптәре бұл турмушта үз орындарын табып, олпат кына агайдар, олпат кына апайдар булып киткәндәр. Атай әсәйдәр булып, балалар тәрбияләйдәр. Хәйрле көн мәктәптең бәтен күтәргән, мәктәптең лицейдің үтүенә, сәскә туына күп көч алган хөрмәтле ветеран укытучылар. Хәйрле көн, сакалган конактар. Ошо туган мәктәбебезнең Башкорт лицейның 30 еллык матур юбилейын котлайм. Бүген экскурсия вакытында кубанып карап көрүнүк. Без баштап кеткен эш дәвам итә лицейда. Мин бұл мәктәпкә килгәндә 2000 елда килдем. 12 ел эшләнем, шуның 12 елга якынын уку буенча директор урынбасары булдым. Күп директорлар менен эшләргә туры килде. Мына бүген мәктәп сәскә та куанабыз әйтәбез. Ашул мәктәптең сәскә атуына күп көч салган ветерандарга, укытучыларга, укучыларга, ата-әсәләргә зур рәхмәт. Мин 2000 елда килгәндә Башкорт мәктәбе дип төзелһә, был бинала күп кенә икенче организациялар, күршеләр бар иде. Башкорт мәктәбе беренче белән икенче этажның яртысын гына биләй иде. 4-3 этажды, 2 этажның яртысын институт биләне. 2000 елда 9 еллык мәктәпкә әйләнгәч, 2002 елда беренче сыгарыш классын сыгардык. Орта мәктәпкә әйләндек. Һәм шул вакытта безнең күршеләребез сыгып киттеләр. Безнең мәктәбебезгә бергә калды. Чөнки балалар саны күбәйде, класслар саны күбәйде, коллектив турайды. Безнең башкорт балаларында матур итеп кытырга кирәк иде. Нимә генә әйткем килә? Институт сыгып киткәндән соң яманлап әйтергә ярамый, но ул тарих. Класс кабинетлары шундай куркыныч хәлдә иде. Менә минем укучыларым утыра. Ветеран укытучылар утыра. Улар алдап мактап иде. Шул бер ел эчендә 2002 елда укытучылар үзенең кәтәннән сыгарып, ата-әсәләр ярдәме белән, укучылар ярдәме белән һәр бере кабинетләрне тәртипкә китереп, төзекләндереп, язландырып алдылар. Моны ушында утырган ветеран укытучылар бер 5-6 ел эчендә бер генә кабинет түгел, 2-3 кабинетты юнәттеләр. Кайтмай эшләнде. Чөнки үзебезнең балаларыбызга укыр өчен уңайлы, матур шарттар булдырырга кирәк иде. Шуның өчен кайтмай эшләндек. Шул көндәрдән соң мәктәбебез үсте, дорайды, балалар саны күбәйде. Чөнки 2002-4 еллардан мәктәптә көчле коллектив тупланды. 9 еллык мәктәп булгас, 11 еллык мәктәп булгас, укытучылар килделәр. Уларны хайлап алды. Килделәр шундай талантлы укытучылар, матур укытучылар. Бөтә яктан һөнәрле, белемле укытучылар килделәр. Һәм безнең укытучыларыбыз
Ысын оқытушылар деп оларды әйтергә була. Йөрәктерен, бүтән йөрәктерен, йәнтерен, тәннәрен биреп, балаларды укытуга, тәрбия эшенә көз салдылар. Анда шуның аркасында ла, наверное, yanlış etip verdim. Kıptırmayın ailem teyende gelip sığa. Şunun arkalarında da mektep üstü maturaydı. Eli bugün günde nimegine etkim bile Beden okutuşlar, balalar, okutuşlar ataseler hıyallangan, hıyalı durmuş kaçkan. Klas kabinetlerinde yaptı hem yılı. Mınalar Uralına, Dine Uralına hem kolektifin küsümünden, tüdüsülerinin küsümünden, mına bugünkü günden, bugünkü yıldan bizim Başkurt balaları, Başkurt okutuşları, okutuşlar yılı matur yaptı, matur etip yazılandırılgan klaslarda dersler verirler, bilimler alalar. İn kovanganım şu. İn kovanganım şu. Rahmet öte öneler. Başınday şartlar koydurganlar için. Bir vakitinde köşkü kolektif toplanıp ettik bütünde. Retsime Fitrat'ınla etip gitti. Bu mektep bütün teregibi buldu, tayansılı buldu. Isınakta bütün mektepte o yıllarda bütün bulgan saralar gitti. Bütün bulgan respublika saralar gitti. Bütün saralar yukarı kemelde gitti. Hem ben bilim de bildik. Tüm maksatımız edip bilim biruden aldık. Çünkü birge bizim kalaları birden bir Başkurt mektebi yaş Başkurt kadrların ederlerge teknik profil boyunca degen ödebetge yöneliş aldık. Hem şoğala profil klaslar astık. Şu profil klaslar oңuşlu işlep gitti. Hem hödülümteleri boyunca bütün okusuları bütün il boyunca türlü yukarı yurtlarga okurga indiler. Ulardı okup bütün buna kadar heybet işlerde işleydiler, yeteksizlerde bulup işleydiler. Ben ulardan oңuşların işitip, görüp, kıvanabıd. Ödebeden oңuşыбызга kıvanganıma kıvanabıd. Ödebeden balalarımızga kıvanganıma kıvanabıd. Okutu menen, bilim berude menen bir eretten terbiye ve iş bit heybet vardı tibetkenim. Bütün balalarda oңuşlu okup bitalmaylar. Programmаны oңuşlu ulaştırıp bitmeyler. Lakin bizim mektepte her bir okusuga ne birdik, vнимание birdik. Her bir okusunun haline indik. Her bir okusunu поддерживать ettik. Hem ularga kelesekке yol көрсеттік. Hem Ukraga yukarı bütün ele yukarı oku yurtuna inirge timegen hemge heybet, turmuşta heybet, iş tabıp, urun tabıp, heybet esey, heybet aday bulup, balalar üstüne büyük heybet, kişi bulup yaşırga gerektir. Şunday yöneliş bilen balalarını terbiyelenip. Mana kadir beni to'xtatalar, men bir saftaga saqanda söylagim keladi, chunki men hech qana saqmayman, saqlaga sig'irga yaratmayman. Bugungi kunda qovandim, bizning kollektivning veteran o'qituvchilarning tradisiya davom etadi. Mektepte şunday dertli, matur yaş o'qituvchilar ishlaydilar.
Дилә уралынала бит бултыклы итәксегә охшаган. Алла ерһә шулай итеп эшегезне дәвам итегез. Без шулай куанып кына ошо мәктәпкә килеп, лицейга килеп, сәхнәләрдә һеҙҙе ҡотлап, уңыштарығыҙға ҡыуанып торорға яҙһын. Тағы ла бер тапҡыр һеҙҙе бөтәбеҙҙе лә юбилейгеҙ менән ҡотлайым. Уңыштар теләйем, бөтәбеҙгә лә алғыр теләйем. Имен аман булайыҡ Алла йөрһә. Дилә урағына беҙҙең ветерандар исеменән хаҡлы ялдағыларҙың ваҡыты юҡ бит инде. Сертификаттар алып йөрөргә лә беҙ элекке ғәҙәт буйынса ғына һеҙгә шул мәктәпте үҫтереүгә, берәр нәмә алырға нигеҙ булһын тип, бәләкәй генә бүләгебеҙҙе ошо конвертҡа һалып тапшырырға рөхсәт итегеҙ. Hörmətli veteranlarımız, biz һеҙҙе һәр саҡ иҫләйбеҙ, һеҙҙең менән ғорурланабыҙ, һәм бөтәһе өсөн дә баш эйеп, ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Беҙҙән ошо бәләкәй генә бүләкте оло йөрәк менән ҡабул итеп алыуығыҙҙы һорайбыҙ.